Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә әшрафил әнбияи вәл мөрсәлин, нәбиина вә сәййидина Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә алиһи вә асхабиһи әҗмәгыйн вә мән вәла. Әлхәмдүлилләһи әүвәл вәл ахир вә заһир вәл батин, халака фәсәвә вә каддара фәһәдә, биедиһи мәләкүтү күлли шәй вә һүә юҗиру вә лә юҗару галәйһ, әхмәдүһү сүбхәнәһү вә әшкүрүһ, вә әтүбү иләйһи вә әстәгъфирүһ, вә әшһәдү ән лә иләһә илләллаһ, вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расүлүһ, бәгәсәллаһу бәйнә ядәй риссаләти бәширә вә нәзирә, вә дәа иләллаһи биизниһи вә сираҗән мөнирә, фәсәләвәтуллаһи вә сәламүһү галәйһ вә галә әли бәйтиһи ат-таййибин ат-таһирин, вә галә әзваҗиһи уммәһатил мөэминин, вә галә асхабиһи вәт-тәбиин вә мән тәбәәһүм биихсани илә яумиддин. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да Ярдәм мәчетендә җомга сәгатьләребездә күрергә барчагызны да бик шат. Аллаһ Раббыбыз шушы инде җомга сәгатьләрне хәерле кылсын, бәрәкәтле итсен. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Раббыбыз шушы тормышта безгә иман байлыкларын биреп, без инде Лә иләһә илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген һәм инде Аның илчесе Мухаммад саллаллаһу галәйһи вә сәлләм икәнлеген чыннан да инде ант итәбез, шаһитлек бирәбез. Шушы тормышта Аллаһ сүбхәнәһү вә тәгалә үз рәхмәте белән бер адәм баласыны Дөрес һәм хакы юлга күндерсә, аны һич бер кеше дә шулай бит инде алдаштыра алмас. Әгәр дә инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы тормышта калебләргә иман байлыкларын биреп һәм инде адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә ышанып яши икән һәм Аллаһ Тәгаләгә якыная икән, Аллаһ Раббыбыз шушы тормышта Аларга бәрәкәтләр, тынычлыклар һәм иман байлыклары бирә. Янә шулай Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә хөрмәтле мөэмин мөселманнар, Аллаһуммә сәлли вә сәллим вә барик Аллаһуммә иһдини сиратал мөстәкыйм без һәрвакыт Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне искә төшереп, аның сөннәтенә ияреп һәм Аллаһтан ярдәм сорап тормышны алып барабыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә яшәү кагыйдәләрен, нигъмәтләрен, бәрәкәтләрен бирә. Янә шулай инде яшәү өчен ниндидер шатлыклы мизгелләр дә җибәрә. Яшәгән вакытта безнең инде әманәтебез бар, ул да булса инде тән. Әгәр дә салкын вакытлар килеп җитә икән, шушы салкын вакытларда ныграк киенергә, шулай бит инде, сакланырга һәм әгәр дә инде эссе вакытлар булса, шушы эссе вакытларда без инде курткаларны салып, шулай бит җәй киемнәрне, җәйге киемнәрне киябез. Инде чыннан да шушы ул дөньяны карасак, юнәсәк, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, хөрмәтле җәмәгать, безгә инде Тән нигъмәте генә түгел, янә шулай рухи яктан да, әгәр дә карасак, безнең бик әһәмиятле, кадерле булган әйберләр бар. Һәм иң кадерле булган әйберләрнең берсе, шушы тормышта җаннарыбызның нинди хәлдә булуын турында кайгырту. Аның нинди икәнлеген булу, ул да булса калебтер. Ягъни калебләргә карата булган битарафлылык булмаса иде дип, без инде бу җәмгыятьтә тырышабыз. Инде һәрвакыт Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә, хөрмәтле җәмәгать, күпме нигъмәтләрне һәм бәрәкәтләрне бирә. Һәм Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә үзе үз хәдис шәрифләре белән һәм үз тормышы белән безгә күрсәтә ничек дөрес итеп дөньяның тормышын алып барырга. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә әйтә, Йәүмә лә йәнфәгү малүн вә лә бәнүн илля мән әтәллаһ бикальбин сәлим. Дөреслектә шушы тормышта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде аңлата. Кыямәт көнендә, ди, сезгә булыша алмас, ди, мал-мөлкәт һәм сезнең балалар, ди. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ дәвам итеп безгә аңлата, Әлә мән әтәллаһи бикальбин сәлим. Бикальбин сәлим, чыннан да шушы тормышта пакь, чиста һәм инде бу дөньяда булган калебләр, ди. Ягъни адәм баласы үз калебен, үз йөрәген чыннан да инде. каратырга тиеш, тикшерергә тиеш. Һәм һәрвакыт менә бу дөньяда без ничек тәһарәт алабыз, шулай бит ничек чиста киемнәр киябез, безнең калебләр дә бар, шушы калебләрне дә без инде пакьлыкка, чисталыкка тотарга тиешле булабыз. Чөнки инде безнең ниндидер хата-кимчелекләр, вак гөнаһлар, белеп һәм белмичә кылган шулай бит ниндидер әйтә торган сүзләр дә бар, бәхәскә керәбез һәм ул бөтен булган әйберләр шушы инде калебкә тәэсир итә икән. Әгәр дә, мәсәлән, бүгенге көндә без инде иртүк тордык, шулай бит инде, яхшы кыяфәттә, Безнең инде, Аллага шөкер, кәеф әйбәт, һәм инде шушы кәефне, әгәр дә ниндидер мәсьәлә боза икән, шулай бит инде, көн юк дигән сүз. Әгәр дә без үзебезне кулда тотмасак. Һәм шулай ук калеб тә, янә шулай кием дә шулай, әгәр дә киемне алыштырмасак, шулай бит инде, ул һәрвакыт пакь, чиста булып чыга алмый. Һәм дөньяда да шулай, әгәр дә без, мәсәлән, фатир булсын, йорт булсын, машина булсын, әгәр дә инде карамасак, тузанга бата ул шулай. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде бирә мөмкинчелек гамәл, гамәл гыйбадәт кылырга, намаз укырга, Аллаһ Тәгаләгә якыная һәм якын булырга. Гамәл гыйбадәт аша без Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз һәм безнең калебләр Пакьлана дигән сүз. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде аңлата. Шушы дөньяда булган әйберләргә без инде әгәр дә күз салсак, иң төп булган асыл дөньяда. Без тырышабыз, шулай дип эшлибез, эшмәкәрлек алып барабыз, сату эшләре һәм һәрвакыт менә гаилә булсын, әти-әни, әби-бабай балаларына инде ашату өчен мал-мөлкәт кирәк. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы мал-мөлкәт белән генә Ерак китеп булмый, ди. Ул кирәк. Ләкин кыямәт көнендә шул мал-мөлкәтне әгәр дә дөнья өчен тырышасыз, тырышасыз икән, һичшиксез, дөньяның рәхәтлеген, дөньяның малын, мөлкәтен мин сезгә бирәм, ди. Ул булачак сездә. Һәм инде без аны күрәбез, кайбер адәм баласының шулай бит инде, мал-мөлкәте, мөмкинчелеге бар, ләкин бәхете юк. Күңел тынычлыгы юк. Бар аның мөмкинчелеге. Тели икән, менә бу әйберне ала, тели икән, шунда бара ала. Ләкин күңел тынычлыгы юк. Һәм инде кайчакта иман зәгыйфь икәнлеген без инде сизәбез. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу мал-мөлкәт безгә һич берничек тә булыша алмас, алмас, ди Раббыбыз Алла әйтә. Ләкин шушы дөньяда әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән мал-мөлкәтне, нигъмәтен, бәрәкәтен, без инде дөрес юнәлеш белән, дөрес юлга кулланып, без күпме файда китерә алабыз. Һәм инде бу сәдакатул җария була ала. Әгәр дә без мәдрәсә, мәчет яки инде ничек булса да кешегә булышсак, гомерлеккә кала. Намазга бастырсак, дөрес юлны күрсәтсәк, ул һәрвакыт шушы тормышта бездә әҗер-савап бара икән. Тәэсир бирә икән. Шуңа күрә, җәмәгать, һәрвакыт менә газиз, кадерле балалар да шулай бит инде. Без инде тырышабыз оныкларны, балаларны дөрес тәрбия бирергә. Ул шулай ук без шушы дөнья белән хушлашып, алар исән калган вакытта безнең өчен дога кылсалар, сәдакатул җария булып чыга. Шуңа күрә, җәмәгать, һәрвакыт менә тырышып, безнең йөрәкләребез, калебләребез чиста булсын дип, һәрвакыт инде дөньяны алып барган вакытта да дөрес нияте белән Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән сүзләрне колак салып, Иннәмәл әгъмәлү бинният, һәрбер эш нияттән тора, инде изге, хакыйкый һәм инде туры юл белән тормышны алып барырга тырышып, изге фикер белән, изге ният белән дөньяны алып барырга Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен. Икенче бер хәдис шәрифендә Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм безгә инде әйтә, Ан Әби Һурайра, Ан Расулиллаһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләм каль, Иннә абдә изә ахтаа хатыйан нукитәт фи кальбихи нуктатун сәүдә. Әгәр дә мәгәр адәм баласы гөнаһ кылса, ди, Йөрәгендә кара бер тамга килеп чыга, нокта булып чыга. Әгәр гөнаһны шушы адәм баласы калдырып, тәүбә-истигъфар сорап, Я Раббым, гафу ит, шушындый хата-кимчелекне кылдым, Аллаһ ялварып гафу сорый икән, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үз рәхмәте белән шушы хата-кимчелекләрне гафу итә һәм бу тамга юкка чыга. Ләкин адәм баласы шушы гөнаһка кабаттан кире кайтса, аның калебе кара тамгалар белән каралып, чыннан да инде каралып бетә, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, чыннан да Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә мөмкинчелек бирә, изгелекләр, яхшылыклар, гамәлләр кылырга. Һәм Расулыбыз салләллаһу галәйһи вә сәлләм безгә аңлата, ничек безнең калебләр шулай бит инде кара тамгалар белән инде каралып бетәргә мөмкин. Һәм безне шушы дөньяда нәрсә тота дип сорау куйсак, ышану. Аллаһка ышану, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең ризалыгын алу. Әгәр дә менә бу ышану булмаса, әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен без ниндидер гамәл кылмасак, бер нәрсә көтми безне. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә инде аңлата, бар инде чикләр, худудлар бар. Шушы чикләр белән без инде дөньяны, тормышны алып барабыз. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде әйтә, Кәллә бәл рана аля кулубихим ма кану яксибун. Юк, бу бозык бәндәләрнең сүзен һич дөрес түгел, ди. Кылган начар гамәлләрне һәм рәттән эшләгән гөнаһларны аларның йөрәкләрен мәгънәви бер толып белән каплар, ди. Инде, җәмәгать, Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә әйтә, Шушы дөньяда, шушы тормышта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә рәхмәте белән Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Мин Аллаһ Тәгаләдән 70 тапкыр артыграк та тәүбә истигъфар көненә сорыйм, ди. Әстәгъфируллаһил азим, әстәгъфируллаһил азим. Ягъни Аллаһ Тәгалә тәүбә кыла, дога кыла, амин ялвара. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә дәвам итеп әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлләзина аману ва татмаинна кулубухум би зикриллаһ. Әла би зикриллаһи татмаиннул кулуб. Алар, ди, иман китергән бәндәләр Аллаһ Тәгаләне зикер итеп, күңел тынычлыгын табалар. Күңелләре Аллаһны зикер итү белән тынычландымы дип Раббыбыз Аллаһ сорау куя. Шуңа күрә Аллаһны зикер итеп, тәсбих тартып, хәерле гамәл, гыйбадәт кылырга Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Вәссәми'у дуа. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلى عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انزل البركة والنعمة والقدرة اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اهدني الصراط المستقيم Хөрмәтле җәмәгать, уважаемые единоверцы, пророк Мухаммад Мустафа, саллаллаху алейхи говорит, в одном из своих изречений говорит, если человек совершает грех, то на его сердце появляется черное пятно. Оставляя грех и осознавая, раскаиваясь в содеянном и спрашивая у Всевышнего прощения, Всевышний по своей милости прощает, и это пятно, оно исчезает. Но если человек также возвращается к содеянному, повторяет этот грех, то Всевышний делает так, что его сердце становится черствым, черным. И эти черные точки, они обволакивают его сердце, и тогда он не может уже чувствовать, чувствовать милость Всевышнего. Дай Аллах тогда, чтобы мы смогли очищать свои сердца, быть ближе к Господу и совершать как можно больше богоугодных дел, для того, чтобы быть всегда полезными умме, полезными людям. И дай Аллах Та'аля, чтобы все наши благодеяния, молитвы Всевышний услышал и воздал каждому из нас. Дай Аллах Та'аля, чтобы наши сердца, как Всевышний говорит, чтобы мы с поминанием Господа смогли успокаивать свои сердца. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва акимус салам.